Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Урта Терешка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Магдиев Шәүкәт Шамиловичка юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Нурия Мунировна, улы Илмир, кызы Гөлнара, кияве Раил, оныклары Салават һәм Амалия, кодасы Радик Сабирович, кодагысы Фәридә Файзрахмановна, уллары Рәшид һәм барча туганнары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Урта Терешка, Димитровград, Югары Терешкадан килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Газиз кешебез 1964 елның 16 гыйнварында якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, Дасафта укый. Машина йөртүче таныклыгы алгач, армия сафларына хәрби хезмәтен үтәр өчен Оренбург шәһәренә китә. Батыр егет намуслы килеш илебез алдында булган бурычын үтәп кайтып, хезмәт юлын авыл колхозында шофер буларак башлап җибәрә. Колхозлар таркалгач та авыл хуҗалыгыннан аерылмый, крестьян-фермерлык хуҗалыкларында бүгенге көнгә кадәр эшли ул. Кадерле ирем белән яратып кавышып, егет-кыз булып узак йөрмәдек. Якынымның җитдилеге аркасында тиз арада гаилә кырдык һәм бәхет илендә яши башладык. Мәхәббәттә 2 сөекле балаларыбыз туды. Мин бик бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям, чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, балалар беренче урында тора. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Йөрәк нурым, күңел кояшым син, бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга, очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә яратам диеп йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зөбәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Син булганда беркем кирәк түгел, алмаштырмам алтын, көмешкә. Ходай сине биргән бәхет итеп, яратканы диеп минем өлешкә. Әтиебез безнең горурлык, тырыш, көчле рухлы, кишелекле, юмарт һәм ярдәмчел әтиебезне бөтен кеше хөрмәт итә. Әти, бу көнне сиңа олуг рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Безне үстереп аякка бастыру җиңел булмагандыр. Әни белән сезне тырышлыгыгыз аркасында без юклык белми рәхәт тормышта үстек. Үзегездә булган һәрбер яхшы сыйфатны бездә дә тәрбияләргә тырыштыгыз. Сезнең ярдәмегез белән бу тормышта нык басып торабыз. Эшләгән изгелекләрегезнең менә белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Хөрмәтле кодабыз, матур юбилеең котлы булсын. 60 яшь, ул ир-атлар өчен әле яңа бер биеклек алу гына. Киләчәктә дә кодагый белән парлы канат кагып, уртак бала оныкларыбызның бәхетенә куанып, шатланып, һәр туган таңнан бәхет сөенеч кенә татып яшәргә насыйп булсын. Гомер юлың озын-озак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Алдагы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Шәүкәт Шамилович, матур юбилеегыз котлы булсын. Әлеге матур җырны да бүләк итеп кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр
çaklarda. Yaktı ayaz bulsun durmuşun güge, Koyaşın nuru nasibe diksina bügen. Sağışlarını unut, yılmayıp yaşa, yıldızlarda gökten sina öndeşe. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Sınalgan yüreğin dipsin güçlürek, Durmuşun yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, Jırlıyım senin için seni yaratıp. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina abır çaklarda. Tuğan günün bügen türlü bülekler, Çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık ta kaygıda bulik biz birge, Ayırmasın yazmış bizine ömürge. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan, Çın dostlarını terek olsun, sina ağır çaklarda.